С вами проект Әйдә онлайн. Сәлем, дуслар! Сегодня читаем арабскую народную сказку «Али-Баба и 40 разбойников». Гали-баба һәм кырык карак. Гарәп халыга кияте. Борын заманда бер Фарсы шәһәрендә ике бер туганнар яшәгән. Касыйм һәм Гали-баба. Әтиләре үлгәч, алар акчаны бүлгәннәр. Касыйм базарда кыйммәтле тукымалар, ефәк халатлар сата башлаган, ул товарларын мактый белгән. Шуңа аның алучылары да күп булган. Касыйм байыганнан байыган, баш хаким кызы Фатимага өйләнгән. Гали-баба сата, акча эшли белмәгән. Зәйнәп исемле ярлы кызга өйләнгән. Бер көнне Зәйнәп булай дигән: "Тыңла, Гали-баба, тиздән ашарыбызга калмый, берәр нәрсә уйлап чыгарырга кирәк, юкса акчадан үләбез." "Яхшы," дигән Гали-баба, "мин уйлармын." Ул бакчага чыккан, агач астына утырган һәм уйлый башлаган. Озак уйлаган Гали-баба һәм ниһаять уйлап тапкан. Калган акчасын алган, базарга барганда ике ишәк, чүкеч һәм бау алган. Икенче көнне Гали-баба шәһәр читенә, куе урман үскән биек тауга менгән һәм көн буе утын ярган. Кич ул утынны базарда саткан һәм икмәк, ит һәм яшелчә алган. Шуннан соң Гали-баба һәр иртә тауга бара һәм утын яра башлаган. Бер көнне ул бер биек агачны аудармакчы булган. Шул вакыт күккә кадәр тузан күтәрелгән. Тузан беткәч, Гали-баба каршысына бер отряд җайдаклар килгән. Алда бер күзле кара сакаллы кеше барган. Гали-баба бик курыккан. Ул тиз генә агач башына менгән һәм ботаклар арасына качкан. Җайдаклар агач төбенә килгәннәр һәм атларыннан төшкәннәр. Һәрберсе иярдән авыр капчыкны алган. Барысы да бер күзле җайдакның сүзен көткән. Нинди кешеләр бу? Капчыкларында нәрсә бар дип уйлаган Гали-баба. Караклардыр. Ул кешеләрне санаган. Атаманнарыннан башка 40 кеше булган. Атаманнары җайдакларны биек тауга алып киткән. Анда кичкенә ишек булган. Ул үлән белән капланган икән. Атаман ишек каршына туктаган һәм каты итеп: "Сим-сим, аш ишегеңне" дигән. Кинәт ишек ачылган, атаман һәм аның кешеләре кергәннәр. Ишек яңадан ябылган. "Менә могҗиза" дип уйлаган Али-баба. Сим-сим ул бит тәбәнәк үсемлек. Аның майын чыгаралар. Ул ишек ача алганын белми идем. Бераз вакыт үткән һәм ишек яңадан ачылган. 40 карак буш капчыклар белән чыкканнар. Буш капчыкларын иярләргә бәйләгәннәр, кире китеп барганнар. Гали-баба тиз генә агачтан төшкәндә кыяга йөгергән. "Мин дә сим-сим аш ишекне дисәм" дип уйлады ул. "Ачылырмы ишек, юкмы?" Ул ихтияр көчен җыйган, тирән сулыш алган һәм каты итеп кычкырган: "Сим-сим, ишекне аш!" Шул чак ишек ачылган һәм зур мәгарәгә юл күренгән. Гали-баба мәгарәгә кергән. Ишек кире ябылган. Гали-баба курыккан. Бәлки ишек башка ачылмас һәм ул чыга алмас, әмма ул барбер алга атлаган. Ул зур бүлмәгә кергән. Диварлар янында өстәлләр тора икән. Өстәлләрдә алтын, көмеш савытлар тора. Ул бер өстәл янына килгән, савытны ачкан, аннан ризыкларның хуш исе чыккан. Нинди генә ризык булмаган монда. Пылау, пешкән алмалар, хәлвә. Туклангач, бераз ял иткәч, Гали-баба башка бүлмәгә кергән. Монда алтын динарлар, көмеш дирхамнар ятканнар. Бөтен почмакта өем Кытай, Һиндстан, Сүрия, Мисырдан кайткан ефәк тукымалар яткан. Гали-баба нәрсәгә карарга белмәгән. Әле кызыл ефәк халатны кигән, әле алтын савытны тутып караган. Ниһаять ул бераз тынычланган һәм үзенә булай дигән: "Бу акчалар һәм кыйммәтле әйберләр урлаганнардыр. Караклар аларны монда яшергәннәрдер. Бу байлыклар аларныкы түгел. Әгәр мин бераз алтын алсам, начар булмас. Ул бит монда бик күп." Гали-баба ике буш капчык тапкан, аларны динарлар белән тутырган, аннары ишек янына килгән һәм "Сим-сим, ишекне аш" дип кычкырган. Ишек шул чак ачылган. Гали-баба ишекләренә капчыкларны салганда, өстен утын белән каплаган һәм өенә киткән. "Нигә урманда шулай узак йөрдең?" дип сораган аннан хатыны. "Сине бүреләр толагандыр дип уйладым мин. Нигә утыннарны сатмадың?" "Хәзер барысын да белерсең, Зәйнәп" дигән Гали-баба.
Гали-баба капчыкларны ачкан һәм алтыннарны хатынына күрсәткән. Зәйнәп бик курыккан. Кемне толадың син дигән ул. Борчылма, Зәйнәп, мин беркемне дә толамадым. Гали-баба хатынына барысын да сөйләгән. Аннары алтынны яшерергә һәм беркемгә дә сөйләмәскә кушкан. Алар бакчага чыкканнар, чокыр казыганнар һәм алтыннарны күмгәннәр. Икенче көнне Гали-баба тагын тауга киткән. Зәйнәп чокырдан байлыкларны чыгарган һәм динарларны саный башлаган. Әмма алар бик күп булган, Зәйнәп саный алмаган. Шуннан ул алтыннарны үлчәргә керешкән. Әмма аның үлчәве булмаган. Касыйм белән Фатыйма күрше йортта яшәгәннәр. Зәйнәп Фатыймадан үлчәү сораган. Ярый дигән Фатыйма, ләкин минем үлчәвем күршедә, хәзер алып чыгам. Син монда гына тор. Фатыйма моны уйлап чыгарган. Ул Зәйнәпкә үлчәү нигә кирәк булганын белергә теләгән. Фатыйма үлчәүнең астына басылаганда Зәйнәпкә биргән һәм кояш байганчы кайтар дигән. Зәйнәп алтыннарны үлчәгән, соңыннан үлчәүне Фатыймага кайтарган. Фатыйма үлчәүнең астын караган, анда 1 динар ябышып калган. Менә нинди ярма икән, дип кычкырды Фатыйма. Алар шундый байлар, Зәйнәп алтынны хәтта үлчәү белән үлчи. Кемнедер толаганнардыр, Касыймга барысын да сөйлим, Гали-бабаның белән бүлешер. Тыңла, Касыйм, сиңа нинди хәбәрем бар, диде ул иренә. Гали-баба ярлы булып кыланы, үзе бездән дә байрак. Син динарларны берәмләп саныйсың, Зәйнәп үлчәүдә саный. Касыймның бик ачуы килгән. Ул Гали-баба янына киткән. Рәхимәт, Касыйм дигән Гали-баба, безгә сирәк киләсең, мондый караңгыда нишләп йөрисең? Хәерле киченем дигән Касыйм, зур үпкә алып килде әле мине монда. Үпкә, дип гаҗәпсенде Али-баба. Мескен утынчы базарның старшинасын ничек үпкәләтә сиңа? Син миннән дә байрак хәзер, алтынны үлчәү белән үлчисең. Хатыным үлчәүдә менә нәрсә тапкан. Нигә миннән байыганыңны яшердең? Кемнедер толагансыңдыр. И абыем, дигән Али-баба, сине алдаларга теләмәдем. Караклар сине үтерерләр дип курыктым. Ул абыйсына барысын да сөйләгән дә тагын булай дигән. И абыем, без синең белән бер ата-анадан туганбыз. Мәгарәдәге бөтен нәрсәне дә тигез бүлик. Анда ничек керәсен беләм мин. Ярты байлыкны үзеңә ал. Яртысын теләмим, бөтен акчаны да телим, дип кычкырган Касыйм һәм кулын бирмәгән. Мәгарәгә ничек керәсен хәзер үк әйт, югыйсә мин барысын да солтанга сөйлим. Ул синең башыңны кисәчәк. Теләсәң бар мәгарәгә, ләкин бөтен акча һәм хәзинәләрне барыбер ала алмыйсың. Ел буе көне-төне ташысаң да, ярты байлыкны да алып чыга алмыйсың. Ул Касыймга мәгарәгә ничек керәсен әйткән. Икенче көнне Касыйм 2 сандык алган да урманга киткән. Ишек янына килгән һәм "Эй, Сим-Сим, ишекне ач" дип кычкырган. Ишек ачылган, Касыйм кергән, ишек тагын ябылган. Касыйм байлыктан акылын югалта башлаган. Сикергән, шатланган һәм нәрсә күргән шуны җыя башлаган. Вакытым күп, мин монда һәр көнне көнгә берничә тапкыр киләчәкмен. Соңгы тәңкәгә кадәр барысын да алып чыгам. Касыйм бер капчык акчаны ишек янына китергән, әмма тылсымлы сүзләрне оныткан. "Борчак, ишекне ач" дигән. Ишек ачылмаган. "Бодай, ишекне ач". Ишек селкенмәгән. Касыйм куркуыннан бөтен үсемлекләрне әйтә башлаган. "Сулы, ишекне ач, киндер, ишекне ач, арпа, ишекне ач". Әмма ишек ачылмаган. Касыйм капчыкка утырган да елый башлаган. Шул вакытта караклар бай сәүдәгәрләрне толаганнар, алтыннарны яшерергә мәгарәгә килгәннәр. Ишек алдында эзләр күргәннәр. "Нинди эзләр бу?" дигән атаман. "Кемдер безнең серне белгәндер, безне таларга телидер." Ул ишек янына килгән һәм әкрен генә "Сим-Сим, ач ишекне" дигән. Ишек ачылган. Караклар Касыймны күргәннәр. Атаман кылычын күтәргәндә Касыймның башын чапкан. Фатыйма ирен төне буе көткән. Иртән Гали-баба янына йөгергән. "Борчылма, Фатыйма" дигән Гали-баба. "Хәзер мин тауга менәм дә нәрсә булганын карыйм." Гали-баба Касыймның тәнен мәгарәдән чыгарган, капчыкка салган һәм өйгә алып кайткан. Менә саранлык Касыймны нишләтте дип уйлаган Гали-баба. Гали-баба Касыймны зурлап күмгән, әмма абыйсының үлгәнен беркемгә сөйләмәгән. Урманда кыргый хайваннар үтергән дигән. "Беләсеңме, Фатыйма, миңа йортыңны сат, бергә яшәрбез. Миңа да яңа йорт саласы булмас, син дә ялгыз булмассың.
И Гали-баба дигән Фатима, минем йортым синең йортың. Сезнең белән яшәргә рөхсәт ит. Миңа башка берни дә кирәкми. Гали-баба, Зәйнәп һәм Фатима бергә яши башлаганнар. Гали-баба тагын берничә тапкыр мәгарәгә барган һәм күп алтын, кыйммәтле киемнәр, келәмнәр һәм савыт-сабалар алып чыккан. Көн сайын ярлы күршеләрен ашаткан. Мин сезне бай абыем Касыйм акчасына сыйлыйм дигән ул. Халык Гали-бабаны бик яраткан. Караклар берничә көннән тагын мәгарәгә килгәннәр. Дошманнарының гәүдәсе югалган, алтын җиргә таралганын белгәннәр. Мәгарәбезгә тагын кемдер кергән дип кычкырган атаман. Кайсыгы шәһәргә барып дошманыбызны табарга әзер? Иң кыю һәм хәйләкәр кеше кирәк. И атаман дигән бер карак, миннән башка дошманны беркем таба алмый. Тик торганда гына мине Әхмәт башүзәр дип атамаганнар. Ярый Әхмәт дигән атаман, сиңа бер көн вакыт бирәм. Тапсаң, ярдәмчем булырсың. Тапмасаң, башыңны өзәм. Тыныч бул, атаман, кич мине монда көтегез. Ул карак киемен салган, зәңгәр ефәк халат, түбәтәй кигән һәм шәһәргә киткән. Базар әле буш иде. Карт башмакчы гына утырган. Әхмәт башүзәр аның янына килгәндә булай дигән. Хәерле иртә абзый, эшкә бигрәк иртә чыккансың. Нәрсә кирәк сиңа дип сораган Мустафа исемле башмакчы. Мин шәһәрегезгә төнле генә килдем. Бу шәһәрдә минем энем бай сәүдәгәр яши иде. Аны күрергә дип ерак илләрдән килдем. Әмма ул үлгән икән. Хәзер аның туганнарын эзлим. Шәһәрдә күптән түгел бер сәүдәгәрне күмделәр. Хатыны аны бүреләр талады ди. Әмма чынлыкта аны үтергәннәр диләр. Әхмәт башүзәр бик сөенгән. Кирәкле кешене тапканын аңлаган ул. Аның йортын күрсәтә аласыңмы миңа? Әйдә дигән башмакчы, эшемне нишләтим соң? Кемдер туфли сорап килер, ә мин монда юк. Менә сиңа динар дигән Әхмәт. Чыгымнарың өчен ал моны. Энемнең йортын күрсәтсәң, тагын бер динар бирермен. Юмартлыгың өчен рәхмәт сиңа дип сөенде Мустафа. Бер динар өчен миңа ай буе эшләргә кирәк. Башмакчы Әхмәткә Касыймның йортын күрсәткән. Үлгән сәүдәгәр менә шушы йортта яши иде. Хәзер монда аның энесе яши дигән ул. Әхмәт кесәсеннән акбур кисәге алганда капкага тамга калдырган. Хәзер мин бу йортны югалтмыйм. Иртәгә иптәшләремне китерәм. Атаманның ярдәмчесе булачакмын дип сөенгән ул. Әхмәт китүгә йорттан Мәрҗәнә исемле хезмәтче кыз чыккан һәм тамганы күргән. Кем безнең капканы буяган дип уйлаган ул. Урам малайларыдыр. Юк, тамга бик биек, аны олы кеше куйган. Ул безгә начарлык тели. Мәрҗәнә акбур алганда күрше йортларга да шундый ук тамгалар куйган. Әхмәт башүзәр горурланган. Менә күрерсез, мин атаманның ярдәмчесе булам дигән. Икенче көнне караклар халатлар кигәннәр һәм шәһәргә килгәннәр. Иң алда атаман белән Әхмәт барганнар. Карагыз дигән ул, менә ул йорт, капкада тамга күрәсезме? Менә тагын бер тамга дигән икенче карак. Дошманыбыз кайсы йортта яши соң? Менә монысында да тамга бар, монысында да, монда да, бөтен йортларда да тамгалар бар дип кычкырганнар караклар. Атаман ачуланган һәм әйткән: "Бу нәрсә дигән? Кемдер синнән хәйләкәррәк, Әхмәт, кушканны эшләмәдең, башыңны үзем чабам. Кем бу эшкә алына, кемнең кыюлыгы җитә, ялкау һәм көчсез кеше моны эшли алмый" дигән. Мин тырышып карыйм, атаман дигән Мөхәммәд Тазбаш. Мин карт кеше, мине алдалап булмый. Бар, Мөхәммәд дигән атаман, иртәгә кичкә кадәр көтәм сине, дошманны тапмасаң кызганмыйм. Иртән Мөхәммәд Тазбаш шәһәргә башмакчы янына киткән. Башмакчы аңа йортны күрсәткән. Йортны миңа да билгеләргә кирәк дип уйлаган Мөхәммәд. Кирпич кисәге алган һәм югары уң якта тамга куйган. Монда аны беркем дә күрмәс дип уйлаган ул. Мәрҗәнә базардан кайткан. Капкалары яныннан кемдер киткәнен күргән ул һәм шикләнгән. Капканы игътибар белән караган һәм тамганы күргән. Менә кем капкада тамгалар куя икән дип уйлаган Мәрҗәнә. Тукта, күрсәтәм мин сиңа. Ул күрше йортларга да шул ук тамгалар куеп чыккан. Ә Мөхәммәд Тазбаш мәгарәгә җиткән һәм тизрәк барыйк, ашыгыз дип кычкырган. Караклар тагын бөтен капкаларда да тамгалар күргәннәр. Синнән дә хәйләкәррәк кеше бар дигән атаман. Кызгану юк сиңа дигән. Мөхәммәднең дә башын чапканнар. Инде 40 түгел 38 генә карак калган. Бу авыр эшне үзем башкарам дип уйлаган атаман. Минем кешеләрем яхшы сугышалар, урлыйлар, әмма хәйләкәрлек һәм алдауга яраклы түгелдер. Икенче көнне атаман Хәсән бер күзле шәһәргә үзе киткән. Базарда сату барган, Хәсән башмакчы янына барган. Мин үтерелгән сәүдәгәрнең 3нче туганы.
Ерак төньяктан туганымны күрергә килдем мин. Башмакчы атаманны Касыйм йортына алып килгән. Атаман урам почмагыннан Касыйм өенә кадәр ничә капка икәнен санаган. Аннары бер каракка шәһәрдә 20 көчле үгез һәм 40 май савыты алырга кушкан. Караклар савытлар эченә кергәннәр, 2 буш савытка май салган. Булай кешеләр савытларда майдыр дип уйлаячаклар. Атаман үгезләрне җиккән һәм Касыйм йортына киткән. Ишек алдында күңелле, көләч йөзле кеше утырган. Бу Али-Баба икән. Атаман аның янына килгән. Хәерле кич, хөрмәтле сәүдәгәр дигән ул. Мин ерак илдән килдем, кыйммәтле май алып килдем. Кер дигән Али-Баба. Миндә урын күп, ашап алырбыз. Эй, Мәрҗәнә, этләрне чылбырга утырт, кунакка тимәсеннәр. Мәрҗәнә кунакларга тавык кыздырырга булган, ләкин май беткән икән. Тәрәзә артында 40 савыт май бар бит. Биразын алам, иртәгә базар май алып кайтам да савытка кире салам. Мәрҗәнә ишек алдына чыккан, караклар аны атаман дип уйлаганнар һәм "Ниһаять син килгәнсең, атаман, тизрәк чыгар безне бу савытлардан, тизрәк үтерик йортның хуҗасын" дигәннәр. Мәрҗәнә хуҗасына куркыныч янаганын аңлаган, тавыш килгән савыт янына барган да "Тиздән башлыйбыз, дәшмә, югыйсә сине этләр ишетер, аларны төнгә җибәрделәр" дигән. Аннары Мәрҗәнә майлы савытны алган, майны яхшылап җылыткан һәм карак утырган савытка салган. Карак шунда үлгән. Шулай итеп кыз барлык каракларны да үтергән. Соңыннан Мәрҗәнә куймаклар пешергән һәм кунакка ашаткан. Али-Баба Мәрҗәнәгә кунак өчен биергә кушкан. Мәрҗәнә өстенә җәймә япкан, аның астына хәнҗәр яшергән. Мәрҗәнә бик матур итеп биегән, атаман янына якынлашкан һәм хәнҗәр йөрәгенә кадаган. Али-Бабаның бу хәлгә исе киткән. "Нинди кайгы" дип кычкырган ул. "Нәрсә эшләдең син? Йортымда кунак үтерелде, нинди хурлык?" Мәрҗәнә хуҗасына барсын да сөйләп биргән. Али-Баба, Зәйнәп һәм Фатима аңа рәхмәт әйткәннәр. Мәрҗәнә бүтән хезмәтче булып эшләмәгән, хуҗаның бер туган сеңлесе кебек булган. Алар бергәләшеп тыныч һәм бәхетле яши башлаганнар. С вами был проект «Әйдә онлайн». Мы слушали арабскую народную сказку «Али-Баба и 40 разбойников». Проект «Әйдә онлайн» вам предоставляет уникальную возможность изучать татарский язык, не выходя из дома. В наших соцсетях, в Инстаграме, в YouTube, ВКонтакте, в Фейсбуке, а также в Телеграме каждый день вы можете учиться чему-то новому. «Әйдә онлайн». Изучаем татарский. Сау булыгыз!